Ғабдулла Кариев исемендәге Ҡазан Татар дәүләт йәш тамашачы театры бүген 35-нче сезонын башлый. Ҡунағыбыз театр актеры Алсу Шакирова. Сүзне коллегам Ания Ғибадуллинаға бирәм. Исәнмесез, Алсу? Исәнмесез. Премьераға әзерләнгән перформанс турында сөйләгез әле. Біз быйылғы сезоныбызны спектакль белән генә түгел, инде перформанс белән дә ачырга булдык. Бу безнең Яралу дигән перформансыбыз булачак. Аның автор идеясы һәм хореографы Елена Музеева, безнең театрыбызның хореографы һәм режиссеры Булат Гатауллин. Бу перформансның төп идеясы шунда. Без нинди генә иҗади проектка тотынсак та, нинди генә спектакль мул, перформанс мул, нәрсәгә нинди генә эшкә тотынсак та, монда инде һәрбер кешенең эше кирәкле һәм мөһим. Берәм-берәм без бер нәрсәдә эшли алмыйбыз, инде яратып күмәк башкарылган эш ул һәр вакытта да ниндидер нәтиҗә бирәчәк дигән төп идеясы бу Яралу дигән перформансның. Эштәлеге нидән гыйбарәт? Эштәлеген сөйләп тормыйм. Инде эштәлеге бит инде аның килеп күрә торган нәрсә. Нинди артистлар катнашачаганда? Монда инде безнең олы яшьтәге олпат артистларыбыз Нурәхмәт абый Сафин, Халида Пасынгатуллина, Рәмзия Закирзянова, Фируза Зинатуллина һәм инде без урта буын һәм яшьләр Альбина Гайзуллина, мин Алсу Шакирова, Гөлназ Галимуллина, Эльдар Гатауллин, Булат Гатауллин һәм Рамил Вафин. Театрның менә шулай перформанс жанрына еш мөрәҗәгать итәме театр? Менә бу арада мөрәҗәгать итә башладык әле. Безнең яз көне булды Йөз Тукай перформансны, аны без 2 тапкыр күрсәттек. Ул да тамашачы белән бик әйбәт кенә кабул ителде. Һәм кеше ярата дип уйлыйм мин перформансларны. Аларны кабул итү. Перформанстан тыш спектакльдә узган елның премьерасы булган иде. Аның Йосыф спектакле шунда күрсәтәчәксез. Аны тамашачылар ничек кабул иткән иде? Йосыф спектаклендә тамашачы бик яратып кабул итте. Һәм дә инде без спектакльгә дә, перформанска да тамашачыны чакырып калабыз. Килегез, рәхим итегез. 17-дә 30-да Яралу перформансын күрсәтәчәкбез. Һәм инде 18-дә 30-да сезне Йосыф спектакле премьерасына чакырып калабыз. Рәхим итегез, килегез. Алсу, быелгы сезон бит инде юбилей. Сезонны сезнең өчен тагын нинди яңалыклар, нинди үзгәрешләр көтә икән? Яңалыклар, үзгәрешләр дип инде без менә хәзерге вакытта премьера хәзерләнеп ятабыз. Ул Ромео и Джульетта, аны куярга килде Илсур Казакбаев, башкорт режиссеры. Аннары инде тагын күп премьераларга әзерлекләр булачак. Ләкин хәзер иң зур эш шул Ромео и Джульетта өстендә алып барыла. Соңгы көннәрдә булган күңелле яңалык турында да берничә сүз әйтеп китик инде. Сез дәүләт бүләгенә лаек булдыгыз. Сез һәм театрның башка артистлары? Әйе, менә бу көннәрдә генә әле билгеле булды. Президентыбыз указга кул куйган. Бу көннәрдә генә билгеле булды. Миңа Алсу Файзуллина һәм Гөлназ Галимуллина безгә Татарстанның атказанган артисты дигән исем бирелде. Сезне котлыйбыз, шулай театрыгызны күтәреп, халкыбызны мәдәни яктан агартып, эшләргә, яшәргә язсын. Рәхмәт, амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, сез Ғабдулла Кариев исемендәге Ҡазан Татар дәүләт йәш тамашачы театры артисты Алсу Шакирова белән әңгәмә карадыгыз.